Dostlar, туганнар һәм пасти туганнар, сәлам сезгә. Һаман да Кырым якларыннан мин сезгә сәлам юллап калам. Шәраб ясала торган иң атаклы заводларның берсе, ул да булса Инкерман. Әйдәгез, сәяхәтебезне башлыйбыз. Беренче тәэсирләр белән бүлешәм. Бик иске бөтен нәрсә. Хәзер карагыз әле үзегездә. Ремонт бара, карагыз. Күренеп тора, завод бик иске. Менә монда бер контора бинасы бар. Монда да ниндидер төзелеш эшләре бара. Кырымда тагын бер завод бар, шәраб чыгара торган, анысы Массандр дип атала. Анда күпкә матуррак та иде, рәхәтрәк тә. Монда гел бөтенләй ремонт. Менә бу безнең экскурсовод. Монда техника. Менә шушындый хәерче павильонга кертәләр. Менә шеф файл белән язылган, закрывайте, пожалуйста. Килеп керүгә беләсезме, борынга беренче булып нәрсә исе килеп бәрелә. Әлбәттә, шәраб исе. Инде менә мондагы рәхәт исләрдән эчмәсәң дә була. Исен иснәп кенә дә исереп китәсең. Карагыз, нинди искереп беткән бочкалар. Карагыз, ничек шулай тутыкланып беткән. Неужели монда ремонт ясап булмыймы? Какие такие страшные цистерны. Ужасно. Ну а что, не может как-то ремонтировать? Вот же. Карагыз, паспорты да бар. Шушы территорияда менә ниһаять яңалары да бар. Мин әле искеләрендә генә ясыйлармы дип торам. Дуслар, безгә әйтеп куйдылар, монда видеога төшерергә ярамый, шуңа күрә мин хәзер безнең группадан иң артында барам. Мине монда күргәнчегә кадәр, чөнки экскурсовод әйтте, монда сак хезмәте бөтен җирдә күзәтә. Менә кисәтү ясаганчыга кадәр бит сезгә күрсәтәм, аңлатам. Менә күрәсезме, монда бик зур цистерналар бар. Ләкин безгә экскурсовод әйтте, бер кая кача да алмыйсыз, шыпырт кына яшеренә дә алмыйсыз, без сезне барыбер эзләп табачакбыз. Бу Инкерман заводы оешкан 1961 елда. Без хәзер 30 метр тирәнлектә һәм экскурсовод әйтә, монда берсендә кытайлар килгән булган экскурсияга һәм нинди тирәнлектә икәнлекләрен белеп чыгып очканнар һәм бу безнең иң кыска вакытлы экскурсия булды ди. Чөнки кытайлар уйлаганнар, янәсе безнең өстәге шушы бөтен җир катламы аларның өстенә килеп төшәчәк. Карагыз, нинди монда зур мишкәләр. Мишкәнең татарчасы, русчасы бочка. Артымдагы бу агач мишкә бут дип атала. Нәкъ менә шунда вино шәраб өлгереп җитә. Монда китерәләр виноград җыелгач, ул башта бер җирдә яшь шәраб ясыйлар. Аннан соң яшь шәрабны китерәләр монда һәм менә мондый агач бутларда саклыйлар. Алар ясала
имән агачынан. Ләкин дөньяда имәннең 600 төре булса, мондай бутларны ясыйлар бары тик 3 төреннән. Шуларның берсе кыя имәне дип атала. Менә хәзер монда кичерәк бутлар да бар. Әйтик, менә бу бут булса күләме 20,900 литр. Менә монда кичерәкләре бар. 11,070 литр. Бүгенге көндә дә шәрабны нәкъ менә шушындай зур мичкәләрдә бутларда саклыйлар һәм аларны юалар икән хатын-кызлар, чөнки монда керер өчен җыйнак гәүдәле булырга кирәк. Бер бутны чистарту 2 көннән алып 5 көнгә кадәр сузылырга мөмкин диләр. Шушы мичкәләрнең гомер озынлыгы шактый. 50-60 елдан башлап, хәтта 100 елга кадәр дә алар хезмәт итәргә мөмкин. Беләсезме, ни өчен нәкъ менә имән кулланыла? Чөнки ул бик нык һәм чыдам була. Карагыз, монда шулай решеткәләр шул кадәр искереп беткән, тутыгып беткән. Бу мичкәләрдә шәраб кушыла кислород белән. Менә шушы такталар арасыннан үтеп керә кислород. Һәм менә шушы кислород белән кушылган очракта гына шәраб яхшы була икән. Ләкин шул вакытта яңадан шәраб кислород белән кушылганнан соң испарение була. Шушы мичкәдәге бөтен виноның 2% яңадан аннан чыга икән, испарение булып. К 10 годам виноград считается зрелый или старый. И корень такого винограда, он уходит глубоко вниз в землю к 10 годам. Мен сезгә сөйләдем бит, менә бу бутларны хатын-кызлар юа дип. Нәрсәдән юа дип сорасагыз, карагыз, менә бутларда менә шушындый шәраб ташы барлыкка килә икән. Гади тел белән әйтсәк, үзенә күрә бер юшкын. Шушы юшкын кая ничек барлыкка килә дисәгез, виноградның лазасы, тамыры шул кадәр тирәнгә үтеп керә икән һәм тирәнгә төшеп китеп, махсус минералларны үзенә сеңдерә һәм шушы минераллар тамыр аркылы виноград җимешенә җитеп, менә шушында винога кадәр килеп җитә. Менә күрәсезме, җир астыннан тамыр аркылы. Һәм ул менә шушындый зур бутларда урнаша. Менә шулардан чистартырга кирәк икән аларны. Ичләренә үк кереп бу бутларны. Менә бу кичкәрәкләре дә бар. Мичкәләр. Бу мичкәләрнең структурасы агач бит инде. Шуңа күрә аларның бер-берсенең структуралары аерыла. Безнең дә шикелле. Без барыбыз да кешеләр шикелле, ләкин мин бер төрле, икенче кеше икенче төрле, өченче кеше өченче төрле. Һәм төрле мичкәгә салынган вино, вино бер үк вино булырга мөмкин, ләкин һәр мичкәдән чыккан виноның тәме бер-берсеннән аерыла. Тагын марочный винолар турында сөйләделәр. Алар кичерәк мичкәләрдә сакланыла. Аларны эчтән ут белән эшкәртәләр, обжигает булып чыга. Һәм шул обжигация ителгән агач тәме белән вино тәме кушылгач, җәмәгать искиткеч тәмле ароматлар барлыкка килә. Ой, татарча шул кыен менә бу винолар турында сөйләү. Чөнки терминология бик катлаулы, ләкин мин тырышам. Минем бу тырышлыкны бәяләп алай куярга онытмагыз инде, яме. Бу күскәйгә, бу күскәйнең 3нче репортажы. Вино башта бер җирдә эшкәртелә, яшь шәраб булып, һәм ул китертелә монда. Монда ул бары тик сакланыла, күпмедер вакыт тора, һәм аннан соң әнә теге мичкәләргә тутырыла. Ой, шундый катлаулы процесс икән, аны ишү генә җиңел шәрабны, ләкин ясый башласаң, җиренә җиткерә башласаң, шул кадәр күп мәшәкать икән. Шуның белән экскурсия тәмам. Узак булмады бу. Хәзер аңламыйча безне алып баралар дегустацияга. Дегустация дигәч, кеше шул кадәр ашыга бара. Мин дә эт чаба дип бит чаба бит инде, дуслар. Шәрабсыз каласы килми. Менә без икенче катка, дегустационный зал. Посмотрите, вино наше запрятано в мешочке. Вы даже сейчас не видите, какое оно по цвету. Белое или красное. Кстати, я не сказала. Вино Блан, Zero Dosage. Великолепное игристое, экстра брют. Такая вам рассказываю правила дегустации. Вы, пожалуйста, дегустируйте, наслаждайтесь и внимательно меня слушайте. Так вот,
Мы будем по очереди дегустировать вино. А я буду задавать вам вопросы. Когда у команды готов ответ, вы поднимаете руку. Ни в коем случае не нужно выкрикивать и выкрикивать. Достар, менә безнең хаталарны кабатламагыз. Без бу экскурсия өчен түләдек 3200 сум. Моның өчен керә чиркәүгә керү һәм менә шушында Инкерманда экскурсия һәм дегустация. Дегустация белән экскурсия тора үзе 1000 сум. Әтегендә бит инде теләсә кем килә ала, ягъни 2200 сум өстәп түләдек. Билгеле без монда үзебезнең дә машина белән килә алайдык, ләкин үзегез аңлыйсыз, дегустация булгач бераз инде градус кереп китә организмга. Шуңа күрә менә Алексей Бекдуров әйтә, как ты сказал, за что мы переплатили 2200? Трезвый водитель. Сейчас. 200 стоит трезвый водитель. Да. Хотя менә әйтәм бит, монда 1000 сумга гына килә аласыз монда экскурсияга һәм хәтта беләсезме, сез монда дегустация үткәрмичә экскурсияның үзе генә 500 сум. Можно было за 500 рублей, я говорю, только экскурсию взять, а мы заплатили 3200. Менә шундырак математика һәм сезгә лайфхак булса, әгәр дә монда килә калсагыз. Дуслар, туганнар һәм почти туганнар, экскурсияны кайдан башлаган булсам, шунда тәмамлыйм. Мин мәсәлән монда килергә киңәш итмәс идем. Беренче монда реконструкция бара. Шуңа күрә безнең дегустация үтте шундый бик гади генә больница палатасына охшаган бер бүлмәдә. Баксаң, моңа чаклы алар икенче бер тарихи җирдә базда үткәрә торган булганнар икән. Ләкин хәзер реконструкция аркасында менә шундый шартларда оештырырга мәҗбүрләр. Ләкин 3200 сум түләдек, ә монда үзең килеп, билгеле, рульдә килеп булмас иде. Барыбер я такси ялап, я башка эшми торган кеше белән килсәң, ул вакытта 1500 сум гына түләп экскурсияны алырга булыр иде. Ярый, дуслар, безнең әле шулай экскурсиялар моның белән генә тәмамланмый. Инкерманга сау булыгыз дим, игътибар иткән булсагыз, аларның монда хәзер реконструкция бар. 2027 елга төгәлләргә планлаштыралар. Менә шушында да күрә аласыз. Исән-имин генә йөреп чыксыннар дигән теләктә калып, Инкерман белән дә һәм сезнең белән дә бүгенгә дуслар сау булашам. Исәнлектә күрешербез. Яме һәм лайклар куярга, зинһар өчен комментарийлар язарга онытмагыз. Бу минем өчен дә, әйченең үсеше өчен дә һәм гомумән бөтен татар блогосферасы үсеше өчен дә бик мөһим, дуслар.